Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Янгыннардан сакланыгыз. Татарстанда махсус янгынга каршы режим кертелде. Самокатлар өчен юл хәрәкәте кагыйдәләре үз көченә керде. Әлмәттә балалар йортларында тәрбияләнүчеләрнең гамәли сәнгать күргәзмәсе ачылды. Әлмәттә яу сезоны тәмамлана. Тышкы һава температурасы 5 көн дәвамында 8 градус шикләрендә торганда үзәкләштерелгән җылылык шелтәренә ялганган йорт биналарда җылу бирү туктатыла. Бу елгы җылыту сезоны 24 апрельдә тәмамланачак. Шәһәрнең җылыту казаннарында профилактика эшләре белән бәйле рәвештә кайнар суны сүндерү графигы формалаштырылган. График белән Луч телекомпаниясенең социаль челтәрләрендәге рәсми аккаунтында таныш аласыз. Җылы һәм кыры һава торышы урнашу белән янгын сүндерүчеләр өчен кайнар чор башлана. Кыры үлән һәм чүп-чар яндыру сәбәпле торак пунктлар, урман, парк зоналарында янгыннарның саны арта. Янгыннарны булдырмас максатыннан 17 апрельдән 10 майга кадәр Татарстанда махсус янгынга каршы режим кертелде. Махсус режим чорында республика территориясендә учак кабызу, кыры үлән яндыру тыела. Шулай ук урманнарда янгын чыгу куркынычы зур булган торак пунктларда, бакчачылык ширкәтләрендә, урманнар белән чиктәш булган ял итү урыннарында ачык утта ризык кыздырырга, пиротехник эшләнмәләр кулланырга ярамый, дип кисәтә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре. Урманнар белән якын булмаган торак пунктларда гына мангалларда ризык пешерергә рөхсәт ди Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгы Татарстан Республикасы буенча баш идарәсе күзәтчелек эшчәнлеге һәм профилактика эш идарәсенең Әлмәт районы буенча бүлеге начальнигы Равил Хәсәенов. Тик монда да кагыйдәләр бар. Пища должна приготавливаться в несгораемых емкостях. Расстояние от ближайшей постройки или дерева должна быть не менее 5 метров. Территория вокруг емкости в радиусе 2 метров должна быть очищена от травы и горючего мусора. В течение всего периода использования открытого огня до прекращения процесса тления должен осуществляться контроль за нераспространением горения за пределы очаговой зоны. Учак сүндерелгәнче контроль булырга тиеш. Аннары я туфрак, я су сибәргә кирәк. 2023 ел башыннан Әлмәт районында 99 янгын очрагы теркәлгән. Аларда бер кеше һәлак булган һәм бер кеше төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган. Язгы янгын куркынычы сезоны башыннан ук 43 чүп-чар һәм кыры үлән яну очрагы теркәлгән. Бу очрага вакытында патруль төркемнәре эше оештырылган. Махсус режим чорында янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәмәгән өчен штрафлар каралган. Штрафы за нарушение требований пожарной безопасности увеличивается в 2 раза, и в случае нарушения требований пожарной безопасности на граждан может быть наложено административное наказание в виде штрафа на сумму от 10 до 20 тысяч рублей, на должностных лиц от 30 до 60, на индивидуальных предпринимателей от 60 до 80 тысяч рублей и на юридических лиц от 400 до 800 тысяч рублей. Үзгәрешле һава торышы һәм җил вакытында кечкенә учакта зур мәйданнарны биләп торак пунктларга, урманнарга матди зыян китерүче янгынга әверелергә мөмкин. Шуңа күрә шәхси торак йортларда урып җыю эшләрен вакытында башкарырга, территорияне кыры үләннән һәм чүп-чардан чистарту мөһим. Надеюсь, что со стороны каждого гражданина будут приняты должные меры, чтобы обезопасить себя и своих близких от возможной беды. Электр самокатлары, гироскутерлар һәм сегвейлар шәхси мобильлек чарасы статусын алды. Хәзер алар транспорт чаралары булып санала. Димәк, аларны куллану кагыйдәләре бар һәм ул юл хәрәкәте кагыйдәләрендә беркетелгән. Яңа кагыйдәләр турында Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге начальнигы урынбасары Андрей Лиманский таныштыра. Электр самокатлары, гироскутерлар һәм башка җайланмалар өчен юл хәрәкәте кагыйдәләренә үзгәрешләр 2023 елның 1 мартыннан кертелде. В ПДД прописаны права и обязанности пользователей средств индивидуальной мобильности. Например, максимальная скорость на таких устройствах в составе 25 км в час. При совмещенном движении с пешеходом масса не должна превышать 35 кг, при этом скорость не должна превышать потока движения пешеходов. Во всех случаях совмещенного с пешеходами движения пешеходы имеют приоритет. В темное время суток должны будут двигаться с включенными фарами или фонарями. Прокат сервислары бу шикләнүне программаларына урнаштырганнар һәм техниканы югарырак тизлектә куллану хәзер мөмкин түгел. Үз самокатларында тизлек режимын техника йөртүче үзе күзәтергә тиеш. Моннан тыш махсус билгеләр белән регламентланган 5-10 км/сәгать тизлек белән генә хәрәкәт итү рөхсәт ителгән зоналар да бар.
Вводятся отдельные правила в зависимости от возраста катающихся на таких устройствах. Так, движение лиц, использующих для передвижения СИМ в возрасте старше 14 лет, должно осуществляться по велосипедной, велопешеходным дорожкам, проезжей части велосипедной зоны или после полосе для велосипедистов. 7 яшькә кадәрге балалар шул ук юлларда йөри ала, ләкин олылар белән булганда гына. Шуны да онытмаска кирәк. Самокатта бер генә кеше була ала. Шулай ук техника йөртүченең авырлыгы 35 килограммнан артмаска тиеш. Шәхси мобиль чараларның статусы велосипедларга тиңләштерелә һәм ЮХИДИдә теркәлүне таләп итми. Шулай ук ОСАГО полисы һәм йөртү таныклыгы булу кирәк түгел. Моннан тыш, юлны җәяү кичкән һәм мобиль техниканы этеп барган кеше җәяүле дип санала. Вводится новый дорожный знак 3.35. Движение на средствах индивидуальной мобильности запрещено. И табличка 8472 для лиц, использующих средства индивидуальной мобильности. Кайбер очракларда шәхси самокатларда машина йөрү юлларында хәрәкәт итү рөхсәт ителә, ләкин бары тик уң як кырыенда һәм бер рәттән генә. Шул ук вакытта транспорт чарасын сул яктан узып китү һәм урап узу тыела. Алия Байрамалова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлбәттә, ятим һәм ата-ана тәрбиясеннән мәхрүм калган балалар өчен балалар йортлары һәм мәктәп-интернатларда тәрбияләнүчеләрнең гамәли иҗаты буенча мастерок төбәк күргәзмәсенең тантаналы ачылышы узды. Вернуть детство фестивален үткәрү кысаларында ачылган күргәзмә белән танышып, балалар белән Лина Хәсәншина да аралашып кайтты. «Вернуть детство» Иделбуй федераль округы фестивальның мастерок бәйгесен ачу тантанасында Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының опека попечительлек бүлеге әйдәп баручы киңәшчесе Юлия Сергина балаларга уңышлар теләде. Әлмәт районына бәйгене үткәрү өчен рәхмәтен җиткерде, рәхмәт хатлары тапшырды. Кунакларны район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Каюмов та сәламләде. Ул үз чыгышында сәнгать мәктәбенең яңа бинасы Татнефть финанс ярдәме белән ачылганын, Иделбуй федераль округы кысаларында узучы бәйге Әлмәттә үткәрелү абруйлы булуын ассызыклады. Именно то направление, которое сейчас в Альметьевске мы стараемся усиленно развивать, это креативная индустрия. Для нас это один из приоритетов развития всего нашего муниципального района. Яраткан шөгыльдән ләззәт алумы, киләчәктә тормышта нәрсә белән шөгыльләнәсен сайлаумы, һәркемгә уңышлар теләп, биюле табышмаклы, котлаулы ачылыш тантанасы эшләрне тәкъдим итү белән алышынды. В любом конкурсе у нас принимают участие воспитанники, дети-сироты из детских домов. На территории Республики Татарстан у нас их 10, 8 из которых это детские дома. Это Альметьевский детский дом, Лениногорский, Нижнекамский, Нурлатский, Лаишевский, Чистопольский, Елабужский. Оештыручылар сүзләренчә, мондый иҗади бәйгеләр һәр яклап үстерә. Аңа 200 катнашучы гариза биргән, ә инде Әлмәттә узучы сайлап алу этабында 40 кеше катнаша. Катнашучылар арасында беренче тапкыр үз иҗат җимешләрен күрсәтүче, яклап чыгыш ясаучылар күп булды. Работу делала где-то примерно недельку. И делали мы это все с педагогом. Вдохновил нас вот именно конкурс мастерок. Я предложила педагогу сделать то, что давайте сделаем парк. Вдохновим его своей душой, как нам хотелось бы его видеть. Республиканың 10 балалар йортлары һәм мәктәп-интернатларының һәрберсе 2-3 кешенең эшен тәкъдим итте. Әлмәт, Алабуга, Лаеш һәм башка республикабызның балалар һәм ятимнәр йортында тәрбияләнүче балалар 3 номинациядә үз эшләрен тәкъдим итте. Иң яхшы 5 эш Уфада узачак, киләсе этапка сайлап алыначак. Ознакай радио элемтә түгәрәгенә Хорватиядан кунак килде. Дитмар Браунстигл сәяхәтче, очучы һәм инженер-электроник. Гадәти булмаган очрашу һәм Дитмарның 3000 чакрым юл үтеп килү сәбәпләрен безнең коллегаларыбыз ачыклады. Now we are flying around Ознакаево. The view is beautiful. Это Чатартау. I'm impressed of the country here. Everything is so wide. Башка елдән килгән кунак белән танышу өчен Азнакай аэродромы территориясендә бик күп кунаклар җыелды. Алар арасында шәһәрнең 4-нче лицей мәктәбендә укучы Рауль Камалетдинов та бар. Узган елның декабрендә ул үзенең беренче радио элемтәсен үткәргән һәм шул вакытта Хорватиядә яшәүче Дитмар Браунстигл белән танышкан. Инде ярты ел чамасы вакыт узгач, алар бер-берсен күреп таныштылар. В декабре один раз провел радиосвязь и разговаривал с ним. Ему понравился я, и он приехал сюда. Первый раз я общаюсь с человеком из другой страны. Мы с ним общаемся на русском, но иногда он говорит по-английски, но я понимаю.
Дитмар Браунстигл Австрияның Штайр шәһәреннән, хәзер Хорватияда яши. Беренче белеме буенча ул инженер-электроник, икенчесе буенча авиация пилоты. Хәзер пенсиядә, бик күп сәяхәт итә, радиоспорт белән мауга. Россиягә беренче тапкыр 2006 елда килә һәм шуннан бирле безнең илгә гашыйк. Минем фикеремчә, әгәр дә сез ил турында күбрәк белергә телисез икән, анда үзегез булырга кирәк. Мин Россияны, бигрәк тә аның музыкасын, кухнясын һәм әлбәттә кешеләрен яратам. Дитмар Рауль белән турыдан-туры танышу һәм аңа радио элемтәсе фактларын раслаучы махсус карточка тапшыру өчен 3000 чакрым юл үтеп килгән. Бүгенге көндә радио сөючеләр түгәрәгендә 100дән артык бала шөгыльләнә. Иң кечесенә 3 яшь һәм ул инде үзенең беренче радио элемтәсен үткәргән. Наши мальчики занимаются в кружке. Минем улларым Әмир һәм Камил радио элемтә түгәрәгенә йөриләр. Олысы алданрак йөри башлады. Ул инде 250дән артык радио элемтәгә чыкты. Ярышларда катнашып килә, җиңүләр яулый, медальләре дә бар. Һәм менә кичә кечесе беренче тапкыр радио элемтәгә чыкты. Первая радиосвязь. Успешно, да, Улам? У тебя получилось? Тебе понравилось? Азнакай шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе Илвер Габдрахманов чит ил кунагын һәм җыелган барлык кунакларны сәламләде. Балалар радио түгәрәге эшчәнлегенең мөһимлеген билгеләп үтте. Европадан килгән коллегалары белән очрашуда Әлмәт һәм Яршаллы шәһәрләреннән килгән пилотлар да катнашты. Дитмар үзе Чаллыда күп тапкырлар булган. Ә Азнакайны ул үзенең туган шәһәре Штайрга ошата. Наш позывной. Наш девиз. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә 21 апрель көнне республикабызда ураза гайды. Шул уңайдан Татарстанда ял көне игълан ителде. Мөбарәк бәйрәм мәчет мәхәлләләрдә кояш чыгып, таң ату белән Коръән укудан башланачак. Колабыз мәчетләрендә вәгазьләр иртәнге 7дә билгеләнгән. 8нче яртыда гаит намазы укылачак. Соңгы елларда гаит көннәрендә тагын бер күркәм мөгадәт барлыкка килде. Ул да булса Татарстан нефтенә 60 ел исемендәге мәдәният һәм ял паркында колабыз халкы һәм кунаклары өчен бәйрәм. Бу елда ул планга кертелгән. Программа 13 сәгать 30 минутта башланачак. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрәмалова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.